Сәфәрибез салкын көнгә туры килде. Иртәнге 4-тә ягып, клубны җылытып куйганнар. Быел гына салдырдык, яңа миш булгач куәтле диләр. Шулай да аякларында итекләр, иңнәрдә мамык шәлләр. Клублары иске, 1934 елда ук салынган. 70-нче елдан алып төзекләндерелмәгән булган. Узган җәйдә идәннәрне рәтләгәннәр, түшәм тәрәзәләрне буяганнар. Клубсыз булмый. Авыл җыены да бире дә уза. Бәйрәмнәргә җыелалар. Үзләренең әбиләр җәйе ансамбле бар. Эшләп узган җирлектәге Нива колхозы алдынгылардан саналган. Тегермәндә Удмуртияның ат казанган авыл хезмәтчәне исеменә ия милләттәшләребез бар. Колхоз бүгенге көндә дә аягында нык басып тора. 7 авылны берләштерә. Шуларның 3-се татар авылы. Иң уңган колхозчылар шулардан ди горурлык белән колхоз рәисе Рамил Бузиков. Иген игәләр терлек асрыйлар. Районда атлар да аларда гына. Атларны электр тоттык, әлдә тотабыз. Без районда ат тотучылар хәзер түгел дә инде. Безнең бүгенгә корып баш атыбыз, ул атларны тотабыз без менә. Бер яктан матурлык ишен дип әйтәсе инде. Татар кешенеке яраткан малы ул ат электән булган, бүген дә шулай. И атныкы менә сатып алырга бәясе бар, акчасы бар. Без аларны сатып, акчасын күреп торабыз инде. Атлар саткан акча хезмәт хакына китә. Ә колхозда ул уртача 23 мең. Безнең белән очрашу сизелмәстән авыл җыенына үрелеп куя. Тәм-түм тулы табын артында чәй дә онытыла. Авылның үткәне турында да сөйләп алалар. Уңышлары белән уртаклашалар. Проблемаларын әйтеп алалар. Тегермәндә бүгенге көндә 168 кеше яши. Шуларның 40-ка якыны балалар. Шулар өчен спорт мәйданчыгы салырга ниятлиләр. Иске мәктәп урынында, ул инде күптән сүтелгән. Балалар күрше Пашинки авылына йөреп укый. Татар теле 1896 елдан алып укытыла. Сәлимәләрнең, Сәнияләрнең хәзер балалары, Алиналар, Эльвиралар, авыл Алиналарның, Эльвираларның, Сашалар, Ваньялар, Витялар хәзер бара инде. Кызганышка каршы татар теле дә авылда бетеп бара. Менгә менә татар теле укытучысы буларак бу бик авыр хәл тоела инде. Балалар бакчасына баралар икән, балалар урысча арасында татар гаиләләрдән баралар татарча сөйләшеп, урысча сөйләшеп. Бик авыр. Мәктәпкә килгәчтен бу балалар ничә баланы 5 минут арасында татар телгә өйрәтәсе икән дип бик авыр. Мәрием татар теле мөгалиме. Яшьтәшләре шәһәргә киткәндә ул югары уку йортын тәмамлап кире авылына кайта. Тегермәннең тарихын барлаучы да ул. Бүгенгесен кайгыртучы да район советы депутаты итеп сайланган. Авыл җыеннарында мөһим мәсьәләләрне күтәрә. Яз-көз бөтенесен өмәләргә алып чыга. Авыл төзек матур булсын дип тырыша. Тегермәндә ташландык йортлар юк. Кышын бикле торганнарында да җәен тормыш кайный. Клуб янәшәсендә мәчет 2000-нче еллар башында салына. Урынны авыл картлары сайлый. Бүген биредә имам мәчет салуны башлап йөргән Шәкирдин ага Арысларовның оныгы Айдар. Әлмәттә Стәрлетамакта дини белем алып 2019 елда тегермәнгә кайта. Көндез колхозда эшли, кишләрен дин сабакларын алып бара. Балалар, хатын-кызлар, иратлар 20-дән артык кеше йөри. Мәчетебез буш тормый, Аллага шөкер, көн саен азан әйтәбез. Көн сайын намазларга җыелабыз, торышабыз алай инде. Ремонт менә ясайбыз. Быел җәй көн на пристрой утырттык, отопление ясадык, түбәне менә алмаштырдык. Киләсе җәйдә дә эшләрне дәвам итмәкчеләр. Авыл халкы да булыша. Мәчет тә, клуб та үзебезгә кирәк. Читтән килеп төзекләндермәсләр диләр. Ә аппак карлар эреп җир ачылгач, көннәр җылыткач, авыл үзәгендә ачылган яңа фельдшерлык пункты тирәли чәчәкләр утыртырга ниятлиләр. Архив буенча 1797 елда Обыт елгасы буенда мәчет булу билгеле булган инде. Бір ғасырдан артық ішләп келген мәшетнің манарасы 1929 елда кеселіп, бинасында мәктәп ашыла. Соңғы указлы мұлла Лұтфулла хәзірет ғайләсі білән сүргінге ұзатыла. Әлігі тарих білән Тәнзиле Абашева ортақлаша.
Lutfulla Hazretinin ınık kızı yazıp, ana tapşırıp kaldıra. Kuz karası da saklayım dey Tanzil apa. Uzi de imamlar, mağrifetçiler bulan Abaşıflar nesili negizine kilim bulup tüşken. Aulda kub kişi şuşu familiyanı yürtedi. Biyim etkiledi, min ülsem de bu karaltılarda bir okumuşlu kişiler tırganda. Bu karaltılarını hayır devasız tutmağız, barısında iske alıp tırıgız deyip etti. Bu karaltılarda kimler türüp vafat bulan, ulu ve kişi bulan erbağlarının, isimsiz erbağlarını bir kayşan da duğandan kaldırma deyip etti. Hazır meşit de duğada, Balagayda ana negiz taşı 2017 yılda salına. Jumğa namazlarına 20'ye yakın kişi irse, gayet bayramlarında kilişiler meşit işine sıymay. İmam vazifasını Züfer Hazret Sabrekov alıp bara. Glazov şaharından kilip yürü. Din sabahları da alıp baralar. Pandemiya arkasında toktap tıra. Balagay, Kotnaşaul, Tatarlar, Ruslar, Udmurtlar yaşay. Ülken buğun elek-elekten bir-birsinden tilin bile. Mektepte Tatar tili uqıtala. Anı 1991 yılda Tahire Abaşova başlap jibere. Folklordan başladık biz. Kiskine kine şiirlerden, jırlardan, oyunlardan. Hazır da jırlap yeriler. O tege birinci okutkan bağlar indi. O bizden fakultatif günüydü. Tip Tatar tilin biz irenmedik. Okurga irendik. Mene folklor irendik. Yazularını andı, bu bizde yok idi. Biz işlenen vaxtta. Motor iti buldurmasaq da, balalar, onuqlar bilen üyde Tatarça söyleşebiz dey Tahir apa. Biridagi uzga dialektni kuzda tutup. Yukamin rayonunda unlap Tatar avulı. Anda yaşavşiler bir şivede söyleşe, oralaşıp yaşiler. Balagayının yaş kongel ansambli uzgan yıl Orşıq bayramına jiğan bulan. Hazır kilin tüşürü yılasını hazırlayılar. Şola yok, jiyılarga joy kütüler. 10 kişi jiyildi, anda 5 kişi jiyildi. Barısı da birga jiyilsa, bu birden bulsa, o beş. Uzun bir türlü kış bulur idi. Jan isepte aktiflığımız da birden buludan turadı. Udmurtiya Tatarlarının Milli Medeni Avtonomiyası Reisi Remziyaga Basova. Yukamin rayonunda bu üçüncü uçuraşu. Her koysunda jirli hakimiyet vakilleri de kutnaşa. Rayon deputatları Soveti Reisi Bulat Abaşov milli tradisiyelerini saklau devam etu kerek dey. Rayon sabantuylarını biz uzdırgalay, biz Tatar oğulları var. Ul Tatar oğulları da bulsun deyip. Ну, чтоб праздник для людей был. Биыл уздырма ойлайбыз берген болса, болса да болмаса да, сер ноздраса деп нейдем инде. Балагайда ок калфак жерли хатын-кызлар уюшмасы болдуру керектигин да көтөрдүлөр. Аулда милли рухну, тилни, юлаларын яшатуу үчүн ар бир мүмкүнчүлүктөн пайдаланырга керек дилер. Театр яктылыкка илте, нурга илте. Фестиваль Габдулла Тукайның қонатлыға әуірілген шушы юллары білен башланды. Бәйгенің сайлап алу туры онлайн ұзып, Удмуртия коллективлары ғына түгел, көрші Әгірже районынан да қатнаштылар. Кімдір театрәлләштірілген көрінішлер жіберді, кімдір тулы қанлы спектакльләр қоя. Жюри хүкіміне барлығы 19 іш келді. Юмбақла үлішінде ең яқшылары. Туфан Мигнуллинның әниләр һәм бәбиләр пьесасы. Рольләрне башкаручылар сәхнәдә генә түгел, тормышта да әниләр. Балалары бер ансамбльдә шөгыльләнә. Алар белән әкият куя башлагач, үзләре дә илһамланып китеп, фестивальдә катнашырга уйлыйлар. Беренче тапкыр булса да, көләрлек тә, уйланырлык тә итеп уйнадылар. Кызык сунаварда Айжолга битимде театр ул ят түгел. Бездә бит инде беренче актриса Сахимҗамал Хазатовна Волская яшәгән, спектакльләр куйган. Шуңа күрә шул рух хәзер кайта дип әйтер идем мин. Кеше кызыксына, тамашачы да театрга сусаган. Пандемия күп кеше җыярга мөмкинлек бирми. Артистлар да, тамашачылар да үзләре. Узган фестивальдә зурлар гына катнашса, быел балалар да бар. Асыллар ансамбле 2 кыз әкиятын тәкъдим итә. Шулпан Узыршан театры Галиаскар Камалның Бүләк өчен пьесасын. Спектакльдә уйнау шәһәр мөхитендә үсүче балага туган телдә сөйләшүгә зур бер стимул диләр әниләр. Нияз, Мәдинә, Мәликә бер туганнар. Сүзләрне өйдә өйрәнеп, репетицияләрдә инде шумартканнар гына. Ара
системде үзүшчен театр 1914 жылдан алып иштеп келе. Ауылда туруп окуучу шакирттер куя башлай. Алар үчүн төгү пьесаны имам яза. Согуш жылларында да кистем сахнасында халыкны рухландыруучу эсерлер уйнала. Бүгүнкү үзүшчендер көбүрөөк комедия куя. Халыкны күлдүртә дә, уйландыра да дилер. Спектакль салырга әзерләнгәндә без унарлап китап чыгарып салабыз, пьесаларны аны сайлыйбыз, сайлыйбыз, укыйбыз, укыйбыз, сыңнан гына инде куябыз. Үзебез туйган шикелсәк, үзебезгә яраса гына. 85-нче еллардан башлап без спектакль салырбыз. Мин аны бик яратам спектакль саларга. Без иң беренче пьесаны куганда рольләрне распределять итәбез. Кемгә нинди роль ошый? Тагымысы шушы спектакльдә бу роль минем характерыма килешеп тора. Театр болу, халкы катнаш ауылда туган теліне сақлауның, рус теліне көшіп барушы балаларыбызға аның матурлығын, кереклігін көрсетінің бір юлы дилер кесім өзіршенлері. Сіз бүгін Милеуша Нәжметдинованың «Ат болып» комедиясын сәтменештіріп, гран-приға лайық болдығыз. Әйдәңіздер, алқышлық әлі, фестивалдің ең зор бөлігі бұл. Быйыл үзіршенлер үшін театр клубы есімлі ұстаханалар деп планлаштырыла. Сәхнә сөйләменә, режиссураға үйрәтергә Қазаннан белгечләр шақырған ниетлеләр.